الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау хәмед сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән төрле нигъмәтләре белән безне сөендереп торган, шушы галәмнәрнең хуҗасы булган Аллаһы Тәгаләгә барып ирешсә иде. Түребездән чыккан салават шәрифләр дә сөекле пәйгамбәребезнең рухына, әһлел бәйтенә, шулай ук барып ирешә күрсә иде. Әлхәмдулиллә, бүген ике бәйрәмебез Берсе гает булса, берсе шушы җомганың иң хәерле җомга көненә Аллаһы Тәгалә ирештерде. Ике сөенечебез. Аллаһы Тәгалә шушы көндә кылына торган тәкбирләребезне, зикерләребезне, изгелекләребезне, сәдакаларыбызны кабулларда кылса иде. Һәм шушы изгелекләребез сәбәпле Аллаһы Тәгалә безне төрле афәтләрдән, бәла-казалардан сакласа иде. Менә без шәһадәт кәлимәсен әйткәндә, Әшһәду ан ла илаһа илляллаһ ди, Мухаммад Расулуллаһ дип тә пәйгамбәребезгә шаһитлек бирәм. Мөхәммәд Аллаһы Тәгаләнең илчесе һәм колы дип әйтәбез. Һәм күп вакытта аңлап бетермибез, нәрсә соң ул Мөхәммәд Расулуллаһ? Ягъни нәрсә ул әшһәду ан ла илаһа илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ? Ягъни нәрсәне аңлата ул мин шаһитлек бирәм Мөхәммәд Аллаһы Тәгаләнең илчесе һәм колы дигән сүзләр. Ла илаһа илляллаһ турында инде без күп сөйләштек, шулай бит. Ул Аллаһ Тәгаләдән башка гыйбадәткә лаеклы бернинди илаһ юк дигән сүз һәм әйттек, Аллаһ кына гыйбадәткә лаеклы, аңа гына буйсынырга кирәк, аңа гына итагать итәргә кирәк. Һәм Мөхәммәд Расулуллаһ дигән сүз нәрсәне аңлата? Бүген шуның турында сөйләшербез. Бүген сөйләшербез пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәссәламнең сөннәте буенча. Мөхәммәд Расулуллаһ дигән сүз җәмәгать шаһитлек бирәм. Мин пәйгамбәребез Мөхәммәдне үрнәк итеп алачакмын үз тормышымда. Ягъни пәйгамбәребез ничек итеп гыйбадәт кылган, ничек гаиләдә үзен тоткан, ничек йокыга киткән, ничек йокыдан уянган, ничек ашаган, ничек бәдрәфкә кергән, ничек бәдрәфтән чыккан, ничек балаларны тәрбияләгән, ягъни үземнең каршында үрнәк итеп алам дигән сүз. Чөнки җәмәгать холкыбыз шундый, без бәребер кемнәндер булса да үрнәк алабыз, кемгәдер булса ошарга тырышабыз. Безнең психологиябез шундый. Менә бигрәк тә инде кечкенә вакытта балалар башта әти-әнисеннән ала, аннары кайберләре инде укытучылардан, кайберләре хәзер инде бигрәк тә шулай бит кемдер блогердан, артисттандыр, спортсменнандыр, алар шикелле киенергә тырыша, алар шикелле прическа ясарга тырыша, алар нәрсә алса, шуны алырга тырыша. Әмма хакыйкый мусульман ул һәр вакытта да үз каршында үрнәк итеп алырга тиеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләмне. Менә ул үзен ничек тоткан, аның әдәп әхлагын үзендә булдырырга ул омтылырга бурычлы. Һәм менә э, Аллаһ Тәгалә дә Әхзаб сүрәсендә әйтә: "Лакад кана лакум фи расулиллаһи усватун хасана лиман кана ярҗуллаһ вал яумил ахир ва закараллаһу кәсира" ди. Нәрсә ди? Сезнең өчен ди, кем дә кем Аллаһка ышана икән ди, һәм кыямәт көне булачагына инана икән ди. Кара, ике шарт куя. Аллаһка ышанса ди, һәм кыямәт көне бер шиксез инана икән ди. Һәм Аллаһы Тәгалә күп итеп зикр итә икән ди. Тагын өченчесе шулай бит Аллаһны зикр итүчеләрдән булса, Аллаһка гыйбадәт кылучылардан булса ди. Менә шушы кешегә ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмдә күркәм үрнәк бар ди. Менә шушы кешеләргә шушы санап киткән Пәйгамбәребездә күркәм үрнәк бар ди, то есть ул кеше ди пәйгамбәребезнең үрнәге буенча яшәргә тиеш ди. Һәм әле җәмәгать, менә без бит инде әйтәбез, Аллаһ Тәгаләне яратам, Аллаһ Тәгаләне хөрмәт итәм, Аллаһ Тәгаләгә ышанам дип, Аллаһка якынаюыбызны да, Аллаһка карата мәхәббәтебез дә күрсәтелә икән, пәйгамбәребезнең юлына иярү белән, пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәте аша икән. Пәйгамбәребезнең сөннәтен, аның юлын, тормыш юлын өйрәнәбез икән, аның белән яшәргә тырышабыз икән, без шул дәрәҗәдә Аллаһны яраткан булабыз. Шуңа күрә галимнәр китаплар яздылар. Пәйгамбәребезнең тормыш юлы буенча, аның хәдисләре буенча, аның сөннәте буенча. Һәм әле бер галим 1000 сөннәт көндә 1000 э, көндә үтәлә торган 1000 сөннәт дигән китап язды. Һәм әйтте, менә үзен карасын ди, көн, менә көне буе пәйгамбәребез эшләгән 1000 сөннәт эшләп була икән. Менә Аллаһны ни дәрәҗәдә ярата, шушы сөннәтләр буенча үзен инде бәя бирсен ди. Кемдер 200 сөннәт үти, кемдер 500 сөннәт үти. Бу күрсәтә ди Аллаһка карата мәхәббәтне. Бу сүзләргә дәлил Э, Аллаһ Тәгалә Имран сүрәсендә әйтте: "Кул ин кунтум тухиббуна Аллаһ фаттабиуни юхбибукумуллаһ." Әйт ди аларга ди мусульманнарга ди. Әгәр дә сез мине яратсагыз, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, әгәр дә мине яратсагыз ди, сез ди пәйгамбәребезгә иярегез ди. Пәйгамбәребез әйтә, миңа иярегез ди, фаттабиуни. Шул вакытта юхбибукумуллаһ, шул вакытта сезне Аллаһ яратыр ди. Шул вакытта сез Аллаһның мәхәббәтен алырсыз ди. Һәм ва ягфир ләкум зунубакум. Аллаһ Тәгалә сезнең шул вакытта гөнаһларыгызны гафу итер ди. Менә шуңа хәзер без өстән-өстән генә көн эчендә безнең 10 төп сөннәт бар. Шуны карап китербез. Шушы сөннәтләрне үтәп яшәсәк, без шушы Аллаһның мәхәббәтен алырга, Аллаһка якынаерга бер гамәл кылган булырбыз. Иң беренче иртә белән уянабыз, шулай уянудан башлана. Менә монда да йокыдан уянуга җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, күзләребезне ачуга, әгәр дә җаныбыз тәнебездә чыкмады икән, шулай бит йокыдан уянырга Аллаһ та мөмкинчелек бирде икән, яңа көн туган өчен без Аллаһка рәхмәтебезне белдертергә тиешле икән, җәмәгать. Чөнки бит кемдер уяна да алмаска мөмкин. Аллаһы Тәгалә әле җәмәгать э, йокы үлемнең бер туганы. Ни өчен соң йокыны үлемнең бер туганы диләр? Чөнки йоклаганда безнең җаныбыз тәннән чыга икән. Моңа дәлил бар Коръәндә. Аллаһы Тәгалә Коръәндә нәрсә ди? Сезне йоклатканда ди, без җаныгызны алып торабыз ди. Әгәр дә әҗәлегез бетмәгән булса, янәдән тәнегезгә кайтарабыз ди. Менә шуңа да бит йокыга китеп уянмаган кешеләр дә бар. Шулай бит. Менә мин э, үземнең генә бер танышымны 14 яшьлек малае йоклады, иртә белән уянмады. Просто йөрәк туктаган. Безнең бер укытучы бар, шулай 60 ничә яшьлеге, э, кич белән ястү укыганнар, шул гаиләсе балалары белән сөйләшеп, чәй эчеп утырганнар да, йоклар яткан, иртә белән иртәнге намазга уяталар да, юк ди, уянмый. Үземнең бер таныш малай 34 яши имәс, 32-34 инде. Э, исламский университетта укыды. Тоже йокыга китте, иртә белән уянмады. Һәм андый мисаллар бик күп җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә гомер биреп, җаныбызны тәнебезгә кайтарып, яңа көн бирде икән, без Аллаһка рәхмәтебезне белдертергә тиеш. Яңадан миңа көн бүләк итте. Ничек итеп? Әлхәмдулиллаһилләзи әхьяна бәгъдә ма әмәтәнә ва иләйһин нушур. Менә бу доганы әйтеп куябыз икән, шушы Аллаһка рәхмәтебезне белдерткән булабыз. Әлхәмдулиллаһилләзи әхьяна бәгъдә ма әмәтәнә ва иләйһин нушур. И Раббым, үлгәннән соң янәдән терелткән өчен сиңа мактау, шөкер хәмд сәнәләр булса иде. Үлгәннән соң терелткән өчен, янәдән көн биргән өчен сиңа мактау булсын иде дип Аллаһка рәхмәтебезне белдертәбез икән. Һәм кайтуыбыз янәдән сиңа Раббым дип. Һәм инде йоклаганда шайтан өч тиен төйни икән кешенең. Колак кырыенда. Тирән итеп йокласын өчен. Һәм шушы өч төенне шишер өчен беренчесе менә шушы зикерне әйтү. Бер шиш, э, төен шишелә. Икенчесе тәһарәт алу. Һәм өченчесе намаз уку. Менә шушы өч нәрсә үтәлә икән, көнебез бәрәкәтле, нурлы, кәеф тә күтәренке була. Һәм күрәбез бит, кайбер вакытта я намазны йоклап калабыз, шулай бит, я тәһарәт алмыйсыз чыгып китәсең, и шундый э, бик басынкылы, кәефсез, эштә бармый, шулай бит, э, кеше белән дә что-то э, ни әңгәмә корып булмый, шундый ни бәрәкәтсез көннәр була, шулай бит. Аның бер сәбәбе менә шушы булырга мөмкин. Һәм икенчесе җәмәгать иртәнге зикерләрне әйтү. Ансы инде таравихта сөйләштек, шуңа күрә аның турында инде сөйләшеп тормыйбыз. Шулай бит. Икенчесе, икенче сөннәт, ул да булса киенү. Киенгәндә җәмәгать бисмилла дип әйтеп, уң яктан киенә башлау пәйгамбәребезнең шулай ук сөннәте булып тора. Аяк кием киябезме, куртка киябезме, күлмәк киябезме, уң яктан киенү һәм сул яктан сала башлау. Аяк кием кигәндә дә сөннәт булып тора башта уң аякка кию һәм салганда сул аяктан сөю. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Бухари җыентында килә торган хәдистә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аяк киемен киенү дә, чәчләрне тарауны да, тәһарәт алуны да һәм барча шундый эшләрне уң аяктан башлап җибәрә иде. Һәм икенче аягында, икенче хәдистә килә, Мөслим җыентыгында, берәрегез ди, аяк кием кисә уң яктан башласын ди, салса сул ягыннан салсын ди. Һәм ике аягы да киелгән булсын, я икесе дә салынган булсын ди. Һәм сөннәт булып тора, бер аяктан гына йөрү ул инде тыелган гамәл булып тора безнең динебездә. Хәтта менә монда да динебезнең гаделлеге. Или син ике аягың да носкиле, аяк киемле булырга тиеш, шулай бит? Бер носкидән, бер аяк киемнән уже безнең динебездә ярамый. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм моны тыйган. Менә бу киенү буенча булды. Һәм ашау эчү буенча да безнең пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әдәпләре бар. Ашаганда без Обязательно бисмилладан башларга һәм уң кул белән ашарга тиешлебез җәмәгать. Уң кул белән ашыйбыз, сул кул белән инде истинҗа кылабыз, пакланабыз. Шуңа күрә ул сөннәт булып тора. Менә моңа да игътибарлы булырга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Бухари җыентыгында килә торган хәдистә, ашасаң ди бисмилла дип әйт, уң кулың белән аша һәм каршысындагысын аша ди. Әгәр дә общий э, тәлинкәдән ашыйбыз икән, кайбер атта була бит, общий подноста, я плов китерәләр, шулай бит. Һәм нәрсә? Тегеннән, моннан үрелеп ашау, ул безнең пәйгамбәребезнең әдәбе түгел, безнең дини әдәп түгел, без каршы якта булганны ашарга тиешлебез. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Мөслим җыентыгында килә торган хәдистә, сезнең берәрегез дә сул кулы белән ашамасын һәм эчмәсен, дөреслектә ди, шайтан сул кул белән ди, ашый һәм Эчә ди җәмәгать, моңа шулай ук э, игътибарлы булырга кирәк. Һәм э, пәйгамбәребезнең сөннәте буенча куелган ризыкны аша бетерү. Аша бетерү, э, чөнки бәрәкәтнең кая калганын белмисең ди. Теге әбиләр дә әйтә ич әле, бәхетнең кая калганын белмисең. Ул инде икенче төрле дини нигә күчерсәк, бәрәкәтнең кая икәнен белмисең. Шуңа күрә салынган ризыкны тырышырга кирәк ашап бетерергә. Әгәр дә инде аңхәтле ашап бетерә алмыйсың икән, тырышырга кирәк инде э, күп салдырмаска. Һәм әле җәмәгать э, бик мөһим әйбер, ризык ошамаса, ризыкны гаепләргә ярамый. Тәмсез бу, шулай бит, ошамый бу миңа дип, Э, бу әдәп теге ризыкка карата хөрмәт булырга тиеш. Балаларыбызны тәрбияләргә кирәк. Ошамый икән, просто калдыр, бер сүз әйтмә. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Бухари җыентыгында килә торган хәдистә әйтте, нәрсә диде? Э, Гайша анабыз әйтте, ялгыш, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ди, бер кашан да ризыкны гаепләмәде, хурламады ди. Ошамый икән, просто калдырды ди. Шуңа күрә җәмәгать бик мөһим, шулай бит балаларыбызга Э, әйтергә кирәк, ризыкны хурларга, гаепләргә ярамый. Һәм җәмәгать көн дәвамында әй, дүртенчесе, дүртенче сөннәт булып тора, йорттан чыкканда шулай ук әгәр дә эшебезне уңышлы тамамлыйсы килә, исән-сау гына барып кайтасыбыз килә икән, тагын ук Аллаһы Тәгаләдә ярдәм сорап, Бисмиллаһи тәвәккәлту аля Аллаһ ва ла хауля ва ла куата илля биллаһ дип өебездән әйтеп чыгарга кирәк. Бисмиллаһи, Раббым, Синнән ярдәм сорап, синең исемең белән чыгам. Тәвәккәл, сиңа тәвәккәл кылам. Ягъни сиңа шушы юлымны, эшемне тапшырам. Синнән башка көч-кодрәткә хәлебезне үзгәртә торган бернинди ия зат та юк. Син генә минем хәлемне яхшы якка үзгәртә аласың, син генә мине төрле бәла-казадан саклый аласың. Һәм кем инде шушы доганы әйтеп чыга, все, Аллаһ Тәгалә моны саклый. Явыз бәндәләрдән дә, мәкерле кешеләрдән дә һәм башка төрле начарлыктан да. Һәм җәмәгать көн дәвамында сөннәтләр бар инде, бөтенесен алып бетерә алмыйбыз. Иң беренчесе кешеләр белән аралашканда, монсын инде бөтенебез дә беләбез, иң хәерле исәнләшү, әссәламу алейкум дип, ва рахматуллаһи ва баракатух дип сәлам бирү һәм кайтарганда да вә алейкумуссәлам дип кайтарырга кирәк. Вә белән. Кайбер кеше мә алейкум сәлам ди, шулай бит. Ул җәмәгать мә дигән сүз гарәп телендә отрицательная частица. То есть юк сиңа Аллаһның иминлеге дә, бәрәкәте дә дигән сүз. Чөнки исәнләшү бер-береңә хәерлек теләү. Шулай, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи бәрәкәт. Аллаһ Тәгалә сиңа иминлеген, рәхмәтен һәм бәрәкәтен ирештерсен. Һәм син әйтә, вә, һәм сиңа да шулай ук Аллаһ Тәгалә иминлек, тынычлык, рәхмәт бирсен. Әгәр дә син мә алейкум ассалам дисең икән, юк сиңа иминлек тә булмасын, тынычлык та булмасын, Аллаһның бәрәкәте дә ирешмәсен. Шуңа күрә җәмәгать менә моңа игътибарлы булыйк. Вә Исегездә калдырыгыз. Вә алейкумуссалам. Һәм җәмәгать бер мусульманның икенче мусульманга карата алты хакы бар ди. Без көн дәверендә бит аралашабыз, белергә кирәк алты хак бар. Беренчесе, әгәр дә аны очраттың икән, елмаеп сәлам бирү, шулай бит. Икенчесе, берәр кая чакыра икән, чакыруына җавап бирү. Бигрәк тә, мәсәлән, никахка, вәлимага чакыра икән, монда безнең өстебездә бурыч булып тора. Калган мәҗлесләргә аның хәтле үк теге обязательно түгел, әмма никах мәҗлесенә, туй мәҗлесенә чакыра икән һәм анда динебезгә каршы булган нәрсәләр юк икән, хәмердер анда, шундый харам нәрсәләр, безнең өстебездә бурыч булып тора шушы никахка җавап бирү. Һәм инде киңәш сораса, эчкерсез күңел белән киңәш бирү. Бүгенге көндә бит инде даже киңәштә дә кайберәүләр соранлана, шулай бит. Или акча сорый, шулай бит. Мин бер сәгатем ди, 3000 ди. Әмма юк, безнең бурыч булып тора кардәшебезгә карата, әгәр дә шул өлкәдә безнең гыйлемебез бар икән, тәҗрибәбез бар икән, шулай бит, эчкерсез күңел белән сорады икән, әйтеп бирергә тиешлебез. Но калган монда нюанслар бар инде, әмма бу инде общий. Һәм нәрсә ди, төшкерсә ди, Әлхәмдулиллә дип әйтсә ди, без ди ярхамукуллаһ, Аллаһ сине ярлыкласын, Аллаһ синең гөнаһларыңны гафу итсен дип әйтергә тиешлебез. Һәм авырып китсә ди, хәлен белүшү ди. Авырып китте икән, аның хәлен белү безнең бурыч булып тора. Үлеп китсә ди, соңгы юлга озату, җеназа уку, шулай бит, аны юу, кәфенләү безнең бурыч булып тора. Һәм алтынчы сөннәт, ул да булса, мәчет белән бәйле, мәчеткә кергәч, мәчет намазы уку, шулай пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлламнең сөннәте булып тора. Теге пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллам әйтте, мәчеткә керсә, мәчет намазы берәр намаз укымыйча утырма ди, шуңа күрә мәчеткә керүнең сөннәте, әдәбе мәчет намазы уку. Һәм тырышырга кирәк мәчеттә сутра. Сутра берәрне киртә дигән сүз. Или стена каршына барып уку, или скамья каршында, ягъни нәрсәгә өчен эшләнә? Син намаз укыганда синең каршыңнан намаз укучылар үтеп гөнаһ кылмасыннар өчен. Чөнки намаз укучының каршыннан үтү бик зур гөнаһ җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә ди? Әгәр дә кеше белсә иде, намаз укучының каршыннан үтүчегә нинди гөнаһ? Ул ди, көтер ие 40 ди. Һәм яшерде, 40 көнме ул, 40 аймы ул, 40 елмы әйтмәде. Һәм галимнәр әйтте, бу бик зур гөнаһ ди. Һәм шуңа күрә каршыбыздан кеше үтмәсен өчен без каршыбызга сутра куябыз. Урындыкмы, скамьяме? Ну, иң хәерлесе алга барып стена каршында яки урындык скамья каршында тору. Һәм җиденче сөннәт Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең өйрәткән, калдырган сөннәт намазлар бар. Шуларны тырышырга кирәк укып барырга. Безнең бит инде төп бурыч фарызлар. Иртәнге намазның ике рәкәгать фарызы, өйлә намазының дүрт рәкәгать фарызы, икенде, ахшам, ястү шулай. Ә бар өстәмә сөннәтләр. Шулай иртәнге намазның ике рәкәгать сөннәте, өйлә намазы дүрт рәкәгать сөннәте, аннан соң ике рәкәгать сөннәт, ахшам намазының ике рәкәгать сөннәт һәм ястү намазының сөннәте шулай бит. Һәм менә шушы сөннәтләрне саклап, кем дә укып бара икән ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Тирмизи җыентыгында килә торган хәдистә, кем шушы намазларны ди, бөтенесен ди, саклап бара икән ди, ул кешегә ди җәннәттә ди йорт төзелер ди. Шуңа күрә җәмәгать фарызларны гына түгел, сөннәтләрне дә үтәп бара кирәк. Һәм сигезенче сөннәт җәмәгать кире өебезгә кайтып кергәч, опять же, бисмилла белән керү. Һәм догасы да бар. Өйгә кергәндә бисмиллаһ валаҗна ва бисмиллаһ хараҗна ва алаллаһи раббина тәвәккәлна. Әгәр дә ул доганы белмибез икән, бисмилла дип әйтеп керәбез икән җәмәгать. Нәрсә ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәссәлам? Мөслим җыентыгында килә торган э, хәдистә э, Пәйгамбәребез әйтте, әгәр дә кем ди өенә кайткач йортына кергәндә һәм ашлый башлаганда Аллаһ Тәгаләне искә ала икән ди, бисмилла дип, шайтан ди иптәшләренә әйтер ди. Монда бу йортта сезгә урын да юк, ризык та юк. То есть бу йортка шайтан кермәс ди. Өйдә тынычлык бетүнең сәбәбе менә шушы шайтаннар оялау, шулай бит? Кайбер кеше шалтырата, хәзрәт, өйдә ниндидер тавышлар бар ди. Аңламыйбыз да. Нинди тавышлар килә, чыгып карыйбыз, беркем юк ди. Э, берәүләр шалт э, нитә сорый, ни ди, нәрсә, балалар да үзләре генә курка ди, үзләре генә каргач ди, ниндидер теге чабыш, этләр чабышып йөргән тавышлар килә ди, ә беркем юк ди. Менә шушындый тынычсызлыклар, әгәр дә өйдә Аллаһ зикер ителми икән, чынлап та менә шушындый нәрсәләр күренә башлый. Аллаһ сакласын, шуңа күрә өйләребездә Аллаһны зикер итик. Ә кем инде ди э, зикер итми икән ди, ул вакытта ди шайтан ди шатланыр ди. Менә бу йортта бүген төн үткәрәбез. Кем дә ашар алдыннан Аллаһны зикер итми икән, менә бу йортта без бүген ашаячакбыз ди. Кайбер ата бисмилла әйтмичә ашагач, Теге, әле генә ашадың, уже бер сәгатьтән ашыйсы килә, шулай бит, ризык бәрәкәтсез була. Вот. Ә э, зикер итсәң, ул вакытта ризыгың инде бәрәкәтле була. Һәм өйгә керүгә ди, өй әһелләрен сәламлә ди. Һәм йортыңа бәрәкәт ирешер ди. Өйгә кайткач, Танышлар булса, без бит инде кайбер өйгә кайткач сәламләшеп тормыйбыз, шулай бит. Ә пәйгамбәребез сәламләде. Өеңә керде икән, хит ничә булса, сәламу алейкум ва рахматуллаһи бәрәкәтү дип, өй әһелләренә ди бәрәкәт, хәерлек телә ди. Хит күпме генә кайтсаң да ди, бу өеңә бәрәкәт өстәр ди. Һәм инде җәмәгать кичке вакытта да бар эшләнә торган сөннәтләр. Э, иң беренче пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Мөслим җыентыгында килә торган хәдистә, кич җитте икән ди, савытларыгызны каплагыз ди, турсыкларны ди, бурдюк. Элек бит инде суны теге турсыкта саклыйлар иде, шулай бит, теге су савытлары инде. Аларны ди бәйләп куегыз ди, ишекләрегезне бикләгез ди, утларыгызны сүндерегез ди. Дөреслектә ди шайтан шушы турсыкны ди сүтми ди, ишекне ачмый, савытның капкачын ачмый ди. Әгәр дә капларга бер нәрсә дә булмаса ди, берәр агач ботагы булса да ди, шушы посуда өстенә ди каплап куегыз ди. Э, җәмәгать менә элек әбиләр гел өстәленә ризык калса, ни калса каплап куялар иде, шулай бит? Һәм ул җәмәгать менә зрәгә генә түгел, кызганычка каршы, опять же, әйткәнемчә, менә ул әйбер онытыла башлады. Бүген генә гаеттә сөйләшкән идек бит, күп кенә йолалар, гадәтләр онытылады. Һәм менә яшьләребездә күрәбез, өстәлгә каплап тормыйлар. Шулай бит. Өстәлдә җиләк-җимеш тә кала, башка нәрсәләр дә, өстәл капланмый. Әмма ул җәмәгать бик начар әйбер. Ни өчен дигәндә, э, беренчедән, пәйгамбәребезнең сөннәтенә каршы килү һәм икенчесе менә нәрсә өчен. Мөслим җыентында килә торган хәдистә пәйгамбәребез әйтте, саллаллаһу алейһи вәссәлам, савытларыгызны каплагыз ди, турсыклар Ну, бүгенге көндә турсык урынына савытлар инде. Су белән булсынмы ул, табак белән, чиләк белән булсынмы, кәстрүл булсынмы, шулай бит аны чагыштыра алабыз. Дөреслектә елда бер төн бар ди. Кайбер риваятләрдә килә бер көн дип тә. Аңарда ди авыру чир бар ди һәм ачык савытларга ди шушы чир төшә ди. Капламаган савыт яки бәйләнмәгән турсык янында уса, ул шул авыруда, шул авыру ди, шуңа ирешә ди, шуңа төшә ди. Менә аның хикмәте дә шунда икән, җәмәгать. Менә бүгенге көндә бит чирләр дә күп артты. Шулай бит үзебез дә белмичә чирлибез. Аның бер сәбәбе булырга мөмкин, шушы сөннәттән тайпылу, шушы пәйгамбәребезнең әмереннән ераклашу җәмәгать. Чөнки Аллаһта ерагайган саен сынау, Аллаһның газабы катырак килә. Һәм инде соңгысы, шуның белән инде тәмамлыйбыз. Йокларга яту алдыннан җәмәгать безнең шулай ук бар. әдәпләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәте буенча йокыга китер алдыннан тәһарәт алырга кирәк. Ягъни чиста пак ни өчен? Әгәр дә синең яңадан уянмасан, шулай бит инде соңгы төнен икән, Аллаһ хозурына шулай чиста пак килеш, тәһарәтле килеш китер өчен. Һәм ятыр алдыннан сөннәт булып тора, юрганнарны күтәреп, безнең урын-җирне тикшереп чыгу, куллар белән капшап. Ул чынлап та менә без уйлыйбыз, нәрсә булсын инде. Кайбер вакыт була, я балалар ипи валчыгы төшереп калдырырга мөмкин анда, я берәр уенчык шулай бит, я берәр кнопка, любой нәрсә, даже лего уенчыгы гына кала, яттың икән, сикереп шулай авырттырып куя. Ә элеккеге вакытта ни өчен шулай тикшергәннәр? Элекке вакытта бит инде чаяннар да булган, еланнар да булган, кергәннәр, ниткәннәр шулай бит. Менә шушы иминлек, безопасность ягыннан урын-җирне тикшерә торган булганнар. Бүген кемдә кемнең балалар, оныклар бар, шулай ук э, тикшерә. Даже бер нәрсә булмаса да, урын-җирне тикшерү сөннәт булып тора. Һәм инде йокларга яткач, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәте буенча уң якка ятып, кулыбызны менә шулай ияк астына куеп, бисмилла әйтеп, э, догалар кылып йокыга китү. Аятел Көрси булсын монда, аннары э, Бис, э, Ия, бисмика Аллахумма әмут вә ахия дигән дога кылу, Аятел Көрси, Бакара сүрәсенең соңгы ике аятлары, Кафирун сүрәсе, Кул Аллаһ, Фәләк, Нас белән укып, үз-үзебезне өчешәр тапкыр өшкерү, кулыбызны учка җыябыз да, Кул Аллаһны укыйбыз, Фәләкне укыйбыз, Насны укыйбыз һәм өч тапкыр бөтен тәнебезне сыпырабыз. Ягъни шушы төннә шайтаннар килеп сиңа бозым ирештермәсеннәр өчен, сихер кертмәсеннәр өчен һәм күз тидермәсеннәр өчен. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм уң якта йоклый иде һәм эчтә йоклауны мәкрух тыя иде. Эчтә йоклау безнең инде мәкрух санала, нежелательно. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм менә шундый әдәпләр белән көнен үткәрә. Менә бу бик кыскача гына өстән-өстән генә йөгереп үттек. Шушы сөннәтләрне без Үтибез икән, шушындый рәвештә яшибез икән, җәмәгать, безнең тормыш нурланачак һәм Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирәчәк, төрле начарлыктан да саклаячак. Шуңа күрә э, Аллаһ Тәгаләнең яратуына да, Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәтен алырга да безгә бу бер сәбәп булачак. Аллаһ Субхану ва Тәгалә менә шушы сөннәтләрне үтәп, көннәребезне үткәрергә насыйп әйләсен һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә ризалыгына ирешергә, аның ачуын чыгарудан сакланырга насыйп әйләсә иде. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли замбин фа иннаху хуал гафурур рахим.